Чао, дусларым. Шаян пластилин бигерәк сәйер исәнләшә дисезме? Мин сезгә итальян телендә сәлам дип дәштем. Ни өчен дисезме? Чөнки без бүген танылган итальян хамыр ризыгы пицца валибез. Соңрак әниләр һәм әбиләребезгә балаларның яраткан ризыкларын пешерергә ярдәм итү өчен пластилин белән күнекмә ясап карыйбызмы? Сез мастер-класска әзерме? Алайса менә нинди төсләр алгыз? Ачык көрән, кызгылт сары яки кызыл көрән, яшел һәм сары. Андый төсләр юкмы? Охшаш төсләр белән дә алыштыр. Күз алау көчен тулысынча эшкә җик һәм мастер-класска үзеңнең ярдәмчеләреңне пластик кискеч белән очлы таякчыкны да чакыр. Шулай итеп, Шаян пластилин маэстро үзенең гаҗәеп пластилин мастер-классын башлап җибәрә. Һәм хәзер минем җитез һәм тылсымлы бармакларым ярдәмендә бу гади ачык көрән пластилин шары безнең булачак пиццабызның нигезенә әйләнәчәк. Менә шулай бик матур килеп чыга. Кирәкле төсле пластилинны алып, аны әвәлибез һәм бармакларыбыз ярдәмендә яссы итеп җәеп, кагаз битенә ябыштырабыз. Җәймәне ни кадәр юка итсәң, ул шул кадәр зуррак булачак. Бөтен хикмәт тә шунда. Бармаклар белән эшлибез. Сүз уңайыннан пиццаның камыр нигезе портретлар ясау өчен дә туры килә икән. Глазго шәһәрендәге ресторан хуҗасы Доминика Кролла пицца өстендә оста итеп танылган кешеләрне сурәтли. Бу гадәти булмаган проект кутюрлар пиццасы дип атала. Рәсем ясау өчен иң гади ингредиентлар сыр һәм томат соусы кулланыла. Әлеге үзенчәлекле пиццаларда җырчылар, модельерлар, спортчылар һәм хәтта сәясәтчеләр портретларында күреп була. Ә без уларда җәймәбезне кагаз битенә беркеттек, кырыйларын бөгеп чыктык, пиццабызның эшлеге чыгып кача күрмәсен, ә хәзер эшлек ясарга тотынабыз. Томат соусыннан башлыйбыз. Ул нинди төстә? Дөрес, кызыл яки ачык кызгылт сары төстә. Чөнки ул әле яңа гына үзелгән помидорлардан ясалган. Аны әвәләп пластилин пиццабызның бер өлеше итү өчен безгә кызыл җәймә кирәк. Шарчыктан киң түгәрәк ясыйбыз. Ул пицца камырыннан бераз кечкенәрәк булсын. Бар җирдә дә пиццага томат соусы салалар микән? Юк. Барысы да аның классик рецептын үз итми. Шуңа күрә пицца әзерләүнең бик күп вариантлары барлыкка килгән. Мәсәлән, бразилиялылар пиццага төрле борчак салалар. Французлар пиццаны кыздырылган йомырка белән әзерлиләр. Ә Кытайда камырның кырыйларын бөтенләй бермиләр. Пиццаның өслеген тулысынча эчлек белән каплыйлар. Эчлек белән бергә салынучы соуслар да бик күп. Ак гәрчичле, хәтта татлы соуслар да бар. Ләкин без бүген пиццабызны классик рецепт буенча ясыйбыз. Шуңа күрә кызыл төсне сайладык та. Бик матур, әйеме? Кырыйларын төзәткәләп җибәрәбез дә киләсе ингредиентларга тотынабыз. Көрән пластилинны алабыз, озынча кисәк әвәлибез һәм аңардан кечерәк кисәкләр бүлеп алабыз. Һәр кайсын шарчыкка әйләндерәбез. Бармак белән кысабыз да шулай итеп аңа кырыйлар ясыйбыз. Менә аны пластилин камырыбызга беркетәбез. Бу нәрсә дип уйлыйсыз? Әйе, дусларым, бу казылык. Бу барысы да яратучы пепперони пиццасына охшаган. Аның нигезендә бигрәк тә италиялылар үз итүче классик рецепт ята. Пепперонидан кала маргарита бар. Аны помидор, сыр һәм райханнан әзерлиләр. Маринарына исә диңгез продуктларынан пешерәләр. Алар бер-берсеннән ни белән аерыла соң? Әлбәттә, эчлек белән. Ә мин уларда пиццаны 6 кызыл кисәге белән кырыйлары чыгып торган түгәрәкләргә беркеттем. Бик яхшы. Казылыгыбыз татлы, тәмлерәк күренсен өчен аның өстендә таяк белән эшләп алыйк. Һәрбер түгәрәктә кечкенә тишекләр ясап чык. Бер генә детальдә күздән ычкындырма. Италиядә пепперони эченә нинди казылык салалар? Салями. Бу шикелеш ысланган казылык. Нәкъ менә ул томат соусы белән бергә пиццага аерым бер тәм бирә. Ә син казылык яратасыңмы, минем иҗади дустым? Алайса аны шаян нокталар белән икеләтә шатланып бизәрсең инде. Афәрин. Пластилин эшлеген ясавыбызны дәвам итәбез. Моның өчен безгә яшел төс кирәк булачак. Ләкин яңа бизәккә алыныр алдыннан пластик кискеч ярдәмендә камыр һәм эчлек өстендә сызыклар сызып чыгабыз. Минем арттан кабатла. Булай пиццабыз тагын да ныграк, чын камыр ризыгына охшаячак. Шәп бит. Ә хәзер яшел пластилиныбызга кире кайтыйк. Кечкенәрәк өлешләр бүлеп алда, алардан юка озынча кисәкләр әвәле.
матур итеп бар, һәм пиццабыз үстенә беркет. Алар шаян суалчаннарга охшаган. Бу нинди ингредиент дип уйлыйсың? Бу дустым хуш исле тәмләткеч рәйхан дип атала. Ул яшел төстәдә, шәмәхә төстәдә була. Аңардан бик тәмле ис килә. Рәйханнан тыш пиццага тагын бер тәмләткеч яки хуш исле үлән орегано салалар. Нәкъ менә тәмләткечләр ишлекле камыр ризыгын чын итальян пиццасына әверелдерә дә инде. Аның сире менә нидә икән? Хәзер инде без ул сирне сакларга тиеш. Син сир сакларга яратасыңмы? Мин әле тагын әвәлләргә дә яратам. Шуңа бар яшеллек пластилин пиццабызда үз урынын тапты. Соңгы кисәкләре бераз кыскарак килеп чыкты, тик бу безнең эшләнмәбезгә тагын да күбрәк ямь өстәргә тиеш. Менә шулай. Бик матур килеп чыгаймы, дусларым? Сез җитешәсезме? Менә булды. Инде сырга да чира җитте. Чын пицца сөючеләр аның өстендә нәкъ менә кайнар сыр булганын ярата. Әйдәгез аны сары пластилин ярдәмендә валик. Сыр матуррак күренсен өчен кечерәк пластилин кисәген ал, шаршык яса, һәм аны пиццада үзең теләгән урынга беркетеп чык. Синең барлыгы төрле зурлыктагы 10 шаршык булырга тиеш. Бик шәп килеп чыга. Ә син сырны нәрсәдән ясаганнарын беләсеңме? Әйе, сөттән. Махсус ремчик һәм технологиялар ярдәмендә сыр ясаучылар махсус состав әзерли. Һәм ул өлгергәннән соң каты яки йомшак сырга әйләнә. Сырларның төрләре бик күп. Шулай ук пицца ясау өчен күбрәк аның моцарелла атамалы сорты кулланыла. Менә шулай бик матур килеп чыга. Булдырасыз, дусларым. Афәрин. Инде безнең пиццабыз әзер дияргә дә була. Тик барлык яраткан курчак һәм уенчыкларыбызны сыйлар өчен аны кисәкләргә бүләргә кирәк. Бу эштә инде безгә ярдәмчебез пластик кискеч булышыр. Эшләнмәбез уртасыннан башлап акрын гына пиццаны тигез үч почмакларга бүләбез. Афәрин. Хәзер инде син барысын да сыйлый аласың. Менә шулай итеп безнең пластилин мастер-классларыбыз һәрвакыт яңа тәэсирләр һәм матур эшләнмәләр бүләк итә. Шуңа телевизор кабызып, шаян пластилинны карарга онытма. Ә мин әлегә сезнең белән сау булашам. Хуш-хуш.